Казан, Казан, иң илаһи шәһәр. Шал тарихың синең йөзеңдә. Диварларда һәр бер нигез ташың ил үткәнен саклый иңендә. И мәркәзем, сиңа булган хисләр йөрәгемдә иң кадердә. Йылый чыгып киткән синнән ата-бабам авыр дәвердә. Ничә гасыр шиксез тарих синдә. Күпме михнәт чиккән ил, халкым, нинди генә югалтулар кичеп, югалтмаган татар үз хакын. Горур халкым саклап калган динне, кирәккәндә биргән ул җанын. Киләчәккә гел яктыга таба Татарстан илтәр ил данын. Иң зур хыял синдә яшәү иде. Менә хыял чынга әйләнде. Җаным аша ата-бабам рухы гомерлеккә сиңа бәйләнде.